بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ислам тәгълиматы 7 гасырдан тарала башлап, гасырлар аша җир йөзенең төрле почмакларына ирешә. Туган ягыбыз Татарстан җирлегенә дә әлеге тәгълимат ирешкәннән соң, ватаныбыз җирлеге һәм милләттәшләребез күңелләре иман нуры белән яктыртыла. Әлхәмдүлилләһ, бүген татарлар ислам динен тотуын дәвам итә. Татарстан Республикасының төньяк өлешендә урнашкан Кукмара районында тырыш та, динле дә халык яши. Биредә дин белемен алуга зур игътибар бирелә. Кукмара гүзәл табигате, уңдырышлы туфрагы, сәнәгать оешмалары белән генә түгел, районда инде 20 ел дәвамында эшләүче мәдрәсәсе белән дә дан шөһрәт казанган җирлек ул. Кукмара мәдрәсәсе 1998 елда ачыла. 10 ел дәвамында мәдрәсә үзәк мәчет бинасында эшли. Ә 2008 елның ахырында мәдрәсәнең заман таләпләренә туры килгән яңа бинасы сафка баса. Белем бирүне мәдрәсә ике юнәлештә алып бара. Һөнәри бүлектә имам-хатиплар һәм дин белемен бирүче мөгаллимнәр әзерләнсә, ислам дине нигезләрен өйрәнүне максат итеп куйган башлангыч бүлектә барлык теләүчеләр, яшьләр дә, балалар да, өлкәннәр дә белем ала. Шуңа күрәдер, әлеге уку йортын халык мәдрәсәсе дип атыйлар. Кукмара мәдрәсәсенең яңа бинасы тыштан гына түгел, эчтән дә бик матур, затлы, иркен. Биредә күңелгә ятышлы мөхит тудырылган, заман таләпләренә туры килгән күркәм җиһазлар булдырылган. Шулай да мәдрәсәнең төп күрке ул, әлбәттә, шәкертләр. Инде билгеләп үтелгәнчә, биредә башлангыч һәм һөнәри бүлекләр эшләп килә. Һөнәри бүлектә диния нәзарәте кабул иткән бердәм стандартка нигезләнеп укыталар. Биредә 4 ел дәвамында укыган шәкертләр 20-гә якын фәнне үзләштерә. Гакыйдә, фикх, сира, хәдис, тәҗвид, тәфсир кебек дини фәннәрдән тыш, программада татар теле һәм әдәбияты, татар тарихы, хокук нигезләре, психология һәм педагогика кебек дөньяви фәннәрне укыту да каралган. Барлык дәресләр буенча шәкертләргә махсус әзерлекле, тәҗрибәле мөгаллимнәр белем бирә. Кукмара мәдрәсәсе каршында якшәмбе мәктәбе дә эшләп килә. Ислам нигезләрен өйрәнүне максат итеп куйган әлеге мәктәптә балалар да, олылар да гыйлем ала. Тәнәфес вакытларында укучыларга ял итеп алырга, тәһарәт яңартырга, сәүдә ноктасыннан кирәкле әйберләр алырга, үзара аралашырга мөмкинлек бирелә. Бирегә килүчеләр шулай итеп гыйлем дә туплый, кардәшлек җепләрен дә яңартып тора. Сәлам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин беренче курс шәкерте Мәҗит Атауллин Мәҗит Гатият улы. Саба районы Чулпыш авылының имамы. Бу имам вазифаларын мин хәзер ул авылда, Чулпыш авылында 8 ел инде башкарам. Белемем чамалы гына, үзем укып өйрәнгән белем генә, мәдрәсәләрне тәмамламадым моңынчы, менә инде хыялланып йөрдем. Казанга барып укыйм икән, Балтачка барып укыйм икән дип. Аллаһ Тәгалә насыйп итте шушы Кукмара мәдрәсәсенә килергә. Инде бу мәдрәсәләрне Аллаһ Тәгалә тәмамларга насыйп итсен иде исән-сау һәм монда алган белемнәрне Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылганда кулланырга, дөрес итеп кулланырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иде барыбызга да. Әйе, алган белемнәрне исраф итмичә, шулар белән гамәл кылу һәр мөселман өчен бик мөһим. Шулай да дини гыйлем юлына басу ул үзе зур җиңү, зур уңыш, Аллаһның олы бер рәхмәте. 20 ел дәвамында Кукмара мәдрәсәсендә укып чыккан 1500-гә якын кеше шәт иншаллаһ шушы иман нуры белән яктыртылган бәхет сәгадәткә илтүче җәннәт юлыннан баруларын дәвам итәдер. Кукмара мәдрәсәсенә 40 кеше беренче сыйныфка укырга килдек. Без Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәү юлында үзебезнең гыйлемебезне арттырырга дип килдек бу уку йортына. Безне бик белемле, таләпчән, шул ук вакытта киң күңелле, зирәк мөгаллим-мөгаллимәләр каршы алдылар. Биредә уку шундый кызыклы, без бик тиз бер-беребезгә ияләнеп киттек һәм инде хәзер уку процессына кердек. Мәдрәсәнең 20 еллык юбилее белән барлык сыйныфташларыбыз исеменнән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә мәдрәсәнең шәкертләре төрле төбәкләргә таралган фикердәшләребез, милләттәшләребез җәмгыятькә файдалы хезмәттә булсыннар иде дигән теләктә калабыз. Ә мөгаллимнәргә, мөгаллимәләребезгә зур уңышларыбызга сөенеп яшәүләрен насыйп итсен. Инде билгеләп үтелгәнчә, Аллаһның олуг рәхмәте белән 2008 ел дәвамында мәдрәсәнең яңа өч катлы бинасы салына. Мәдрәсәдә 8 уку сыйныфы, китапханә, мөгаллимнәр бүлмәсе, музей һәм архив бүлмәләре, тәһарәтханәләр һәм ашханә дә бар. Авыллардан, күрше төбәкләрдән килеп көнозын укучы шәкертләр өчен мәдрәсә ашханәсендә туклану мөмкинлеге булдырылган. Корбан итеннән пешерелгән ашларны ашап, тәмле чәйләр эчкәннән соң белем алу дәвам ителә. Мәдрәсәнең һөнәри һәм башлангыч бүлекләрендә ел саен 370-кә якын кеше укый. Аларга 15 мөгаллим белем бирә. Кварталга бер тапкыр мөгаллимнәрдән торган шура утырышы, айга ике тапкыр директор каршындагы киңәшмәләр үткәрелә. Анда уку-укыту процессына кагылышлы агымдагы төрле мәсьәләләр хәл ителә. Сәлам алейкум. Мин Кукмара мәдрәсәсе мөгаллиме Мухтаров Илһам Шамил улы. 1999-2004 елларда Казан югары мөселман мәдрәсәсе Мөхәммәдиядә 5 ел торып гыйлем алдым. Шуннан соң 2005 елда шушы Кукмара мәдрәсәсенә кайтып, Ришат хәзрәтнең тәкъдиме белән шәкертләргә белем бирә башладым. Инде шәкертләрдә гарәп теле, хадис, исламда фиркалар фәннәрен алып барам. Аллаһ Тәгалә кылган эшләребездән разый булса иде. Дөрестән дә, мәдрәсә мөгаллимнәре кылган эшләр байтак. Әйтик, әлеге уку йортында балалар өчен җәйге көндезге лагерь үткәрүне күркәм гадәткә керткәннәр. Шушы лагерьда ел саен 100дән артык бала белем дә ала, ял да итә. Уку елы дәвамында исә дәресләр бирүдән тыш мәдрәсәдә төрле мәдәни чаралар үткәрелә. Ир егетләр төркемнәре арасында Мөслимнәр бәйгесе дип исемләнгән ярыш үткәрелә. Анда катнашучы шәкертләр үз ара төрле номинацияләр буенча көч сынаша. Хатын-кызлар төркемнәре арасында исә Мөслимәләр бәйгесе дигән ярыш үтә. Шушы чараларның асылы дини булса да, алар үзенчәлекле, милли рух белән сугарылган. Шәкертләр халкыбыз йолаларын торгызуны, милләтебезгә хас дин, әдәп кануннарын гыйбрәтле итеп күрсәтүне максат итеп куя. Кукмара мәдрәсәсе Татарстанның мөселман дини мәгариф системасында аерым урын алып торган әлеге уку йортын менә инде 20 ел дәвамында Ришат хәзрәт Курамшин җитәкли. Дин әһеле күп еллык нәтиҗәле эшчәнлеге өчен Диния нәзарәтенең халкыбызга хезмәте өчен дигән медале белән бүләкләнде. Җитәкче булудан тыш Ришат хәзрәт шәкертләргә дәресләр бирүче тәҗрибәле остаз, ислам тематикасын яктыртучы танылган журналист һәм язучы, дини дәреслекләр авторы. Аның «Бәхетле булырга вакыт», «Җаннарыбыз тынгылык эзли» дип исемләнгән җыентыкларында ислам кыйммәтләрен, гади мөселманнарның гыйбрәтле тормышын тасвирлаучы хикәяләр тупланган. Ә хәзрәтнең тәҗвид дәреслеге һәм ислам дине нигезләре дип аталган уку-укыту әсбабы мәчетләр каршындагы курсларда хәзер төп дәреслекләр буларак кулланыла. Каләм остасы буларак Ришат хәзрәт район һәм республика матбугатында ислам дине йолалары, әдәп, әхлак, тәрбия мәсьәләләренә багышланган тирән эчтәлекле язмаларын һәм хикәяләрен укучыларга тәкъдим итә. Кукмара мәдрәсәсе эшчәнлеге белән җөмһүриятебездә нәшер ителүче дини басмалар да кызыксына. Халыкка дини белем бирү эшендә фәкать Аллаһның ярдәме белән генә уңышка ирешеп була, ди Ришат хәзрәт Курамшин. Мәдрәсәбезнең 20 еллык юбилеен билгеләп үткән көннәрдә күңелләребез күңелләребез шөкер хисләре белән тулы. Дөрестән дә, дини гыйлем алу мөмкинлеге, шушы гыйлем белән гамәл кылу мөмкинлеге, ул Аллаһның бик зур рәхмәте. Һәм мәдрәсәгә укырга килүчеләр, алар Аллаһның шушы рәхмәтен кабул итүчеләр. Юбилей уңаеннан барлык шәкертләргә, мөгаллимнәргә, мәдрәсәбезнең башка барлык хезмәткәрләренә ихлас күңелдән нык иман, иминлек, саулык, сәламәтлек һәм, әлбәттә инде, Аллаһның ярдәмен һәм Аның рәхмәтендә булуыбызны теләп калам. Аллаһның рәхмәте белән 20 еллык юбилеен билгеләп үтүче мәдрәсә эшен дәвам итә. Уку көне тәмамланып, шәкертләр өйләренә кайтырга дип чыга. Мәдрәсәдә алган белемнәре белән күңелләрен пакълап, шушы кардәшләребез Аллаһка якынаер өчен тагын бер зур адым ясадылар. Кайтып җиткәнче исә алар дини гыйлем дигән изге, фазыйләтле юлда санала. Шушы юлда тырышуыбызны Аллаһ Раббыбыз кабул итеп, чиксез әҗер-саваплары белән бүләкләсен дип тели шәкертләр һәм ният-өметләрен белдереп болай ди. Кукмарадан гына түгел, төрле авыллардан килдек без гыйлем алырга. Дини белем, Аллаһ ризалыгы юлында насыйп булсын безгә калырга. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһ динен өйрәнү нәтиҗәсендә күңелләр яктыра. Иман белән яшәгәндә дөнья киң, матур булып тоела. Яшәү мәгънәсе дә анык аңлашыла башлый. Әйе, дини белем алу кешегә аның җирдәге тормышының төп максатын аңларга мөмкинлек бирә. Ә ул максат, гыйбадәт кылу, Аллаһ билгеләгән сынауны үтәү һәм тырышып ахирәткә әзерләнү. Һәм иртәме-соңмы һәр кеше мәңгелек ахирәт тормышына күчәчәк. Гыйбадәт кылмаучылар үкенәчәк, мөэмин-мөселманнар исә мәңгелек ләззәт-хозурлык урынына, Аллаһ Тәгалә алар өчен әзерләгән җәннәткә керәчәк. Амин.